Arılar mısınız kardeşler? Dekabr ayına kirdik. Tizden Яңа ел бәйрәмнәре. Кайфыгызны тагы да күтәрер өчен без кунакка үзебезнең Якфимлиан исемендәге культура үзәгенә моңлы сандугачыбызны, Крәшен кызы, бик күп халыкара конкурслар лауреаты Альбина Абрамовны чакырырга булдык. Хәерле көн, арыгынамы син, Альбина? Хәерле көннәр, исәннәрмесез. Бүген без синең иҗат юлың белән якыннанрак танышырга тырышырбыз. Һәм синең җырларыңны тамашачыларыбызга ишеттерербез. Син әзерме моңа? Әзер. Алайса, киттек. Белүемчә, син Казан культура институтында Россиянең һәм Татарстанның халык артисты профессор Венера Ганиева кафедрасында вокал бүлегендә белем аласың. Синеңчә, син тырыш студентмы? Һәм нинди парларга аеруча яратып йөрисең? Әлбәттә, мин үзем җаваплы булырга тырышам. Һәрбер дәрескә диккать белән карыйм, һәрбер дәрескә җаваплы карарга тырышам һәм инде җаваплы карыйм. Аеруча мин инде вокал өлкәсендә булган дәресләрне һәм инде мәдәният өлкәсендә булган дәресләрне аеруча күңелемә якын. Син тырыш студентмы синеңчә? Әлбәттә, мин үземне тырыш дип саныйм, инде тырышам һәм инде һәрбер дәрескә җаваплы карыйм. Ярый. Ничек тормышыңны җыр белән, сәхнә белән бәйләргә булдың? Мин инде үзем кичкенәдән җырларга яратам. 3 яшьтән мин җырлый башладым. Һәм инде иң беренче менә сәхнәгә аяк басуларым. Ул минем 4нче сыйныфта иде, анда инвалидлар бәйгесе узды. Һәм инде шушы бәйгедә чыгыш ясагач, шул көннән башлап мин үз-үземә сүз куйдым. Мин тормышымны җыр белән, сәнгать белән бәйләячәкмен дим. Һәм инде Аллага шөкер, әле дә иҗат өстендә кайныйбыз, әле дә иҗатта эшләп киләм. Һәм инде әкрен-әкрен үземнең максатыма ирешеп барам. Ey Allah'ı biller bal şekerday diller Bigrekler temleyinde irkemini yaratam digen Siyem digen sizlere Nazlarından erip gitem Varsın rahmet sina Şuna da bit Sin bir kaderle mina Ey Allah'ı güller bal şekerday diller Bigrekler temleyinde irkemini yaratam digen Siyem digen sizler Ey Allah'ı güller bal şekerday diller Bigrekler temleyinde irkemini yaratam digen Siyem digen sizler Şulay yaşik, şulay bulayıp Bel bulsun күңелебез Bel şatlıkta, uvanışta Ütsün her bir günümüz Ey Allah'ı güller bal şekerday diller Bigrekler temleyinde irkemini yaratam digen Siyem digen sizler Ey Allah'ı güller bal şekerday diller Bigrekler temleyinde irkemini yaratam digen Siyem digen sizler Bigrekler temleyinde irkemini yaratam digen Siyem digen sizler
вакытларда күп артистларның концертлары тукталды. Билгеле сәбәпләр буенча. Концертлар булмаганда нәрсә белән шөгыльләнергә яратасың? Бәлки берәр хоббиң бардыр. Әйе, концертлар булмаганда без менә шулай ук иҗатта яңа җырлар яздыру өстендә эшлибез. Менә сентябрь аенда гына без тагын бер яңа җыр яздырдык. Инде ул алда бирсә тиздән халыкка танылачак, тиздән халык аны ишетәчәк. Һәм инде шулай ук без яңа проект өстендә эшләп киләбез. Әлегә ул проект сер булып калсын, ләкин шулай ук халык әлеге проектны тиздән күрәчәк. Концертларга сине әтиң йөртә. Иван да инде хәзер үзе дә бик опытный иҗат кешесенә әйләнгәндер. Чыгышларыңнан соң әтиң бәя бирәме? Бу җир булайрак, монсы тегеләйрәк дип әйтәме? Әлбәттә, минем чыгыштан соң әти бәя бирә. Һәм инде бик тирән мәгънәдә бәя бирә дип әйтер идем. Шул ук вакытта тәнкыйть дә бар. Чөнки тәнкыйтьсез булмый. Тәнкыйть ул үсәргә ярдәм итә, һәм инде үсешкә ярдәм итә. Тәнкыйтьтән соң җырчы башка күзлектән үз ягына карый башлый. Һәм инде гомумән алганда үз өстендә күбрәк эшли башлый дип уйлыйм. Тәнкыйть бик тә кирәк ибрәм. Чыгышың белән үзенең канәгать булмаган вакытларың буламы? Ул вакытларда нишлисең? Әйе, әлбәттә, үз чыгышым белән канәгать булмаган вакытлар була ул әлбәттә. Андый вакытта мин инде үз-үземне кулда тотарга тырышам, һәм инде үз өстемдә эшләргә тырышам. Альбина, күптән түгел тормышыңда зур үзгәреш булды. Син кияүгә чыктың, шулай бит? Барлык яшьләргә дә бирелә торган сорау: ничек үзгәрде тормышың бу вакыйгадан соң? Әйе, чынында күптән түгел тормышым яхшы якка үзгәрде. Һәм инде беләсезме, менә гаилә статусын алу, гаиләле булу, гаилә статусын алу ул инде мин ияләшеп китә алмаган идем беренче вакытларда. Чөнки бик ияләшеп китеп булмады. Менә хәзер Аллага шөкер, мин инде шушы статусны йөртүемә бик тә горурланам дип. Сәхнә костюмнарны кем сайлый? Сәхнә костюмнарын без әти белән сайлыйбыз. Әти белән, әни белән, күбесенчә әти белән сайлыйбыз инде, күбрәк. Кыш бабайдан нәрсә сорар идең? Көтелмәгән бәхет сорар идем барсына да. Һәм инде саулык, сәламәтлек сорар. Син бик көчле кеше. Тормышта югалып калган, төшенкелеккә бирелгән кешеләргә әйтер сүзең бармы? Һәр вакытта да башны югары күтәреп, алга дигән девиз белән яшәргә кирәк. Бер вакытта да төшенкелеккә бирелмәскә. Әйе, тормышта төрле вакытлар була. Авыр мизгилләр була. Тормыш безгә кайвакыт бик күп сынаулар китерә. Ләкин шул сынауларны уңай гына җиңеп чыгар өчен югалып калмаска кирәк. Һәм инде һәр вакытта да позитив рәвештә алга дип яшәргә кирәк. Һәм һәрбер туган көн безгә шатланып, Аллага шөкер дип яшәргә насыйп булсын һәммәбезгә дә. Бик зур рәхмәт сиңа безнең студиябызга килгәнең өчен. Сиңа киләчәктә зур уңышлар, зур сәхнәләрдә сине тагын бик күп тапкыр күрергә насыйп булсын иде. Һәм инде сиңа безнең Яков Ильясов исемендәге культура үзәгеннән кечкенә генә бүләгебез бар. Ул футболка. Алдында Крашен кызы дип язылган, артында А. Абрамова дип язылган. Шул футболканы син репетиция вакытларында һәм гомумән бөтен җирдә рәхәтләнеп киеп җыри аласың. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт чакыруыгыз өчен һәм инде бик зур рәхмәт шундый бүләкләрегез өчен. Аккошлар күлләрдә булмыйлар, чүлләрдә яшиләр матурлык таратып, назларга куенып, бәхеткә төренеп, сөюнең хисләрен таратып, сөюнеңне белсен, иң назлы җылысын, парларга телимен барсын.
Аккошлар парларын саклыйлар ярларын Бер-берсен кадерләп сөяләр Алардан хис алып, сөюдән көч алып Парларда ярларын сөярләр Сөюнең төплесен, иң назлы җылысын Парларга телимен барсын Аккошлар сөюен, тугрылык булуын Саулыкның, бәхетнең барысын Аккоштай пар булып, иң матур яр булып Җитегез тормышның үренә Сокланып калырлык, үрнәкләр алырлык Пар